Кинябулат ауылынан Линар Хананов яңы гына Өфө дәүләт авиация техник университетының Ишембай филиалын тамамлаган. Спортты бәләкәйдән яраттым. 9 яшьтән алып бокс менән шөгыльләндем. Нинде генә гаскәргә эләкһәм дә тырышып хезмәт итәсәкмен, ти ул. Бәләкәстән армияла хезмәт итәргә теләгем бар ине. Мәләкә килә ВДВга мин боксман увлекация итәне шөгыльләндем я. Яшьтәргә теләйм, исән-һау армияла хезмәт итеп кайтуын. Узган аднала районыбыздан хәрби хезмәткә тагы 17 якташыбыз озатылды. Ишембай калаһы һәм районы хәрби комиссары Кирилл Клюкин әйтүенсә, үсмер киемнәрен хәрби формага алмаштырасак егетләргә әрме мәктәбен үтәү олы тәҗрибә булып тора. Ребята разъезжаются практически по всей стране, от Хабаровска до Калининграда и на Северный флот, как никогда в этом году. Много моряков у нас призывается. Очень много ребят уйдут в войска специального назначения, различные воинские части. Ну и, безусловно, есть пехота. Служба, ну, скажем так, наряда нет на распределение. Ребята все поедут служить довольно далеко, посмотрят нашу большую страну. Многие из них никогда не выезжали за пределы Республики Башкортостан. Здесь у них будет такая уникальная возможность. Егеттәр һаулыктарына, белемдәренә, әхлаки сифаттарга, гаилә хәленә карап төрле гаскәрләргә бүленә. Шуныһы куаныслы, бүген әрме хезмәтенә егеттәр ныклы әзерләнеп, едди аңлап бара. Улар араһында киләсәктә тормыш юлын хәрби хезмәткә бәйләргә теләүселәр күп. Быел көз Рәсәйнең кораллы көсләренә барлыгы 90-га якын кеше җибәреләсәк. Алина Садридинова, Захир Хәсәнов, Ишембай хәбәрләре.